Hayırlı irte Россия 1 telekanalında Tatarstan yanılıkları turu efir studiyasında İdil Qiyamov bizning bugungi шығарылышта. Tizden Россия Devlet Dumasına soylavlar tübek basmalarında soylav oldu agitatsiyasi materialların bastıruğa urunlar bölüğünçe jirebe salındı. Tuğan Tiller hem Xalqlar Birdemligi yılı şaraları devam etti. Tatar şiiriyeti günleri icadi ekspedisiyasi kurşı tübeklerge шығып gitti. Sport birleştire sobada Tatar tilli radyolar arasında uzgan plaj voleybolu turnirinden reportaj. Россия Devlet Dumasına soylavlar aldığından tübek basmalarında soylav oldu agitatsiyasi materialların bastıruğa urunlar bölüğünçe jirebe salındı. Partiyalar hem kandidatlar masukülen məlumat şaralarında agitatsiyaga kirişe. Jirebe solu urunu itip Moskva medeniyet üzeri soylandı. Onda ilde tirkelgen 14 siyasi partiyaga qatnaşu mümkünlüğü verildi. Ama onlarının 5'isi jirebege kelmedi. Bu onlarını gazeta hem jurnal bitlerinde siyasi agitatsiya alıp barı hukukundan məhrum etmey. Onlar için Respublika Üzek Soylov Komissiyası vekilleri jirebe saldı. Basmalarda urunlarını təqdim etüde Tatarstan'ın 42 gazeta jurnalı qatnaştı. Şerşembe 18 Ağustos'ta siyasi agitasiya için basma urunların bölüde tağın şunun kadarı basma təqdim etile. 14 partiya qatnaşa hem her birisini elekten işlep kelgan ko'nikkan partiyalar bo'lsa, tag'in жаңа partiyalar var. Ular o'zlarining platformalarini xalqqa yetkazgan narsa biror narsa ko'rsatish mumkinlik bo'lajaqlar aslında. İlk Qirg'iz partiya bo'lajaq, konkurentli bo'lajaq saylovlar. Şu an qiziq bo'lar deb kutib qolamiz. Respublikada iginler oңышы барлық meydanının 90%-ында жиып алынған. Her гектардан 15 центнердан артық ашлық шыға. Тизден еш комбайншыларының хизмет кішісін данлыбыз республика конкурсы финалисттары да ашықлана. Конкурсны біздің телерадиокомпания, ауыл хужалығы һәм азық-түлек министрлігі шулай ук Қазан дәүләт аграр университеті 13-ші тапқыр үткәрі. Мамадыш районында да урақ тәмамланып келе. Mamadış mexanizatorlar için bu yılғы uraq жеңіл берілмеген. Қатнаулы қырлық шарттарында игенчілерге сыналарға көп тырышырға туры келген. Хлеба маленькие, вышли из засухи. Урожайность меньше. Засуха была, наверное. Конечно. Короткий срез, больше камней попадает. Район бойынша орташа оңыш 1 гектардан 19 центнер. Bu республика бойынша орташа көрсеткіштен юғарырақ. Тек мұнда да бүтін жерде кебегік табиғат күйсізліктері өзін сездірі. Қырлыққа қарамастан районның қайбір хужалықтарында кізгір шәшу башланған енді. Бірде сабан шәшуліктеріне генә үміт етмейлер. Сыйфаты бигайбет, ипи пішіре тұрған клейковиналар жоғары, ипи пішіре тұрған бұдай алабыз. Ну, урожайность бойынша біраз қолшабыз енді. Былтырғы шекелі урожай жоқ. Комбайншылар арасында яшьләр экипажлары да бар. Вакытның кадерен белеп эшлиләр. Бөртекләрне җыеп алганнан соң кукуруза, көнбагыш басуларына чыгасы бар. На фоне засухи нынче уборка была сложная, но то, что вырастили, старались убрать. Быел кырлык шартларында урак кыен булды. Бөртек аз. Үстерелгәнне җыеп алырбыз дип уйлыйм. Комбайнчы һөнәре миңа ошый. Аны сайлауыма үкенмим. Алмаз Габделбәров яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 13-нче республика конкурсында катнашучылар арасында. Аңа финалга чыгу өчен саллы гына ашык тоттырырга, аннары конкурс барышында теоретик белемнәрне һәм комбайнны яхшы белүләрен күрсәтергә кирәк. Иң яхшы яшь комбайнчылар сентябрь ахырында ачыклана. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында милләттәшләребез яши торган барлык төбәкләрдә дә күп сонлы тематик чаралар уздырыла. Шундыйларның берсе Татарстан язучылар берлеге башлангычы белән әзерләнгән татар шигърияте көннәре иҗади экспедициясе. Төп максат татарлар күмәкләшеп яши торган төбәкләрдә әдәби күргәзмәләр, очрашулар, кичәләр үткәрү, татар әдәбиятына, мәдәниятенә саллы өлеш керткән шәхесләрне, татар халкының тарихи мәдәни кыйммәтләрен, рухи мирасын барлау. Әлеге әдәби тарихи десант дип исемләнгән экспедиция маршрутына Башкортстан Республикасы, Оренбург, Ульян, Самара өлкәләре керә. Шул дөресен әйткәндә, гади бер сәяхәт дип тә әйтергә була инде. Укучылар белән очрашу,
татар әдәбияты турында сөйләү, хәзерге заман әдәбияты, тарихы, чөнки элегрәк бигрәктә татар язучылары Татарстан Республикасының гына түгел, бүтән төбәкләрдән бик күп чыккан. Татар халкының нинди гам белән, нинди борчулар белән, нинди сөенечләр белән яшәвен әлбәттә белеп торырга тиеш. Безнең әлбәттә матбугат чараларыннан безнең бөтенләй хәбәрсез түгел, ләкин үзең барып күрү, алар белән аралашу, аларга нинди әсәрләр кирәк, алар нәрсә көтә татар әдәбиятыннан, һәм без нәрсә көтәбез безнең халкыбыздан, шушы сорауларга biz күпмедер җавап табарбыз дип өметләнәм. Кайгылы хәбәр. Иктисад фәннәре докторы Галим, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе тәрҗемәче һәм атаклы бакчачы Фарсель Зияддинов вафат. Фарсель аганы күпләр тәҗрибәле бакчачы буларак белә. Радио һәм телевидениедә озак еллар аның катнашында бакчачылыкка багышланган тапшырулар чыгып барды. Тамашачылар үзләренең сорауларын биреп, аннан файдалы киңәшләр һәм җаваплар алалар иде. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме бүген 17 августта сәгать 10-да Мәрҗани мәчетендә була. Татар матбугаты ниләр яза? Бу турыда журналист Минназим Сәфәров күзәтүе. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты ниләр турында яза? Нәрсәләр дип борчыла дигән сорауларга җавап эзләүебезне дәвам итәбез. Кайда ялган, кайда чын икән айыра белмәгән илнең халкы әледән-әле ялганчылар тузагына эләгә. Финанс пирамидаларында акчалары янган кешеләрнең рәнҗүе сүрелеп тә үтмәгән бер заманда аларның икенчеләре пайда була. Шәһри Казан газетасы әле шушы арада гына ябылган чираттагы финанс пирамидасы турында язып чыккан. Икътисадтан ерак торып, атым юк урамда, кайгым юк буранда дип яшәүчеләр өчен дә шул газетада танылган юмористасы, журналист һәм артист Алмаз Хәмзин белән әңгәмә урнаштырган. Туры сүзле шәхеснең дөньяга карата булган фикерләре күпләрдә яклау тапкандыр дип уйларга кирәк. Замана яшьләрен көннәр буе телефонда утыра, ялкау, эш рәтен белми дип сүгү гадәте бар. Шул ук вакытта бүген кемнең генә сорасаң да, улының яки кызының эшләп йөргәнлеген беләсең. Бүгенге үсмерләр әти-әниләренә ярдәм итү өчен эшлиме моны, әллә акча артыннан куулармы? Ватаным Татарстан газетасы журналисты яшьләрнең кайда күп акча эшләүләре белән кызыксынырга булган. Акча тәм беләсегез һәм үз балаларыгызның яхшырак аңлыйсыгыз килсә, әлеге язмага күз салырсыз дип уйлыйм. Кем арбасына утырсаң, шурын җырын җырлыйсыңмы дигән язмада Ватаным Татарстан газетасы театрларга тагын цензура кертергә мөмкиннәрме дигән сорауга иркенләп җавап эзләгән. Шунысы кызык, театр әһелләренең үзләре арасында да бу четерекле сорауга караш капма-каршы икән. Берәүләр цензур, ягъни төрлечә тыюлар бер генә заманда да яхшыга китермәде дип белдерсә, икенчеләре шундый заман китте, теләсә нәрсә язалар, теләсә нәрсә куялар, миңа мондый вазгыять, мондый анархия ошамый дип цензура яклы икәнлекләрен яшермиләр. Сәнгать белән кызыксынушы өчен түгел, иртәгә безне нәрсә көтә дигән сорауга җавап эзләүчеләргә дә кызык бу язма. Адналы газеталардан соң шушы арада кулга килеп кергән журналларыбызны күзәтүгә күчәбез. Идел яшьләр журналындагы танылган драматург, режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлекчесе Илгиз Зәйниев белән әңгәмәдә сүз бүгенге татар драматургиясе, замана яшьләре. Әсәрне сәхнәгә куйдагы үзенчәлекләр турында бара. Сәхнәдән караган әсәрләрнең сәхнә арты тарихлары, авторның фикер сөреше кызыклы, аңлаешлы, ышандырырлык. Укып чыгарга киңәш итәм. Журналдагы тагын бер кызыклы язма Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевның ата-бабаларыбыз җире булган Алтайга сәяхәткә баргач төшерелгән рәсемнәре турындагы әңгәмәсе. Бик күп мәгълүмат, күңелне кузата торган фактлар табасың булса сөйләшен укыганда. Казан утлар журналының август саны Тукай бүләге иясе Гази Нурматовның фәлсәфи шигырьләре белән башланып киткән. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Хисаметдин Исмәгыйлевның Фәйзулла повести, Зөлфәт Хакимның Хаталы хат пьесасы, исемнәре таныш һәм бик үк таныш булмаган авторларның кыска хикәяләре дә укучыларның күңеленә хуш килер дип уйларга кирәк. Укудан һәм фикерләүдән туктамасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Татмедиада танылган фоторәссам, Россия рәссамнар һәм журналистлар берлекләре әгъзасы Фәрит Гобаевның 70 яшьлек юбилее уңаеннан күргәзмәсе ачылды. Татарстан тарихындагы сирәк кадрларны җыйган күргәзмә белән хәбәрчебез танышты. Ярты гасыр профессияда. Күргәзмәнең исеме нә шулай атала. Фәрит Гобаев кулына беренче тапкыр фотоаппарат алганда аңа нибары 7 яшь була. Сабый чактан башланган кызыксыну аны Россия күләмендә дә танылган фоторәссам итеп таныта. Иҗади хезмәт чорында нинди генә мөхтәрәм шәхесләр белән очрашмаганда, нинди генә тарихи вакыйгаларның шаһиты булмаган. Барысы да фототарихка теркәлеп барган. Мин аерып алып, менә бу эшем иң якыны, монсы иң яратканы дип әйтә алмыйм. Һәрбер хезмәт җимеше минем өчен кадерле, чөнки ул яратып башкарылган. Күргәзмәдә 70-80 елларда төшерелгән фотосурәтләр урын алган. Фәрит Гобаевның иң яраткан жанры портрет.
Хәтта пейзаж төшергәндә дә ул кешенең барлыгын күрсәтергә тырыша. Ең қызық вакыйгалар, ең қызық, ең мөһим вакыйгаларны ул үзенең объектив аркылы безгә җиткерә. Һәм чын мәгънәсендә бу безнең милли горурлыгыбыз, байлыгыбыз. Һәм менә шушыны халыкка таратыр өчен без махсус выставка ясадык. Алга таба да шәһәрнең башка урыннарына да моны халыкка күрсәтергә җыенабыз. Фәрит Губаев бүгенгәчә Казан журналы һәм кайбер федераль газета журналлары өчен фотолар төшерә. Россия тарихының 100 елы фотосурәтләрдә проектында катнашуы белән ул аеруча горурлана. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Казан галимнәре аяклар шишүнең сәбәпләрен өйрәнә. Бигрәк тә лимфедема авыруыннан сакланырга кирәк. Авыру көчәйгәндә аяклар нык шешә, хәтта буыннарга кадәр аякны кисү куркынышы барлыкка килергә мөмкин. Мондый хәлләрне булдырмас өчен табиблар галимнәр белән берлектә эшлиләр. Авыруның ни сәбәпле барлыкка килүен ачыкларга тырышалар. Әлфия соңгы елларда беренче тапкыр матур итеп бизәнгән. Каты авыру сәбәпле моңарчы кәефе күп вакыт төшенке булган. Үзен борчыган авыру турында ул безнең иҗат төркеме белән дә уртаклашырга теләк белдерде. Лимфедема халык телендә фил авыру дип йөртелә икән. Мин 2013 елда авырта башладым инде бу шир белән. Бик каты аягым яраланып, рожа булды. Аннары яралар барлыкка килде дә, менә шушылай шиш булды инде аягымда. Булай бала чактан дип була дип әйтәләр инде, менә миңа врач шулай дип әйтте. Гел резинкалар носкины кысып тора бит инде. Ул миндә булган дип әйтә инде врач. Быел бик каты кыш кына авыртып киттем. 2 ай урын өстендә яттым, бөтенләй тора алмадым. Мине балалар, ирем карады, абыйның кызы килеп карады. Мин бөтенләй йөри алмадым. Урындыкны тип йөри башладым. Хәзер Аллага шөкер инде менә, Алла булышып дип әйтим, йөреп киттем, менә йөрим тагын. Әлфия кияүгә чыккач ире белән авылга яшәргә күченә. Хәзер аңа 39 яшь, 3 бала анасы. Улы кызлары институтта, кече кызлары мәктәптә укый. Проблемалары 8 ел элек башланган. Кинәт аяклары нык шешә башлаган, күзән җыерган. Һәр көне сызланулар белән үткән. Авыртуын көчле дарулар белән баскан. Ире һәр чак булышып торган. Урамга йөргә чыкканда аякларына галош кидерергә булышкан. Аякларны дәвалауга өмет бар. Казан Федераль университетының презицион һәм регенератив медицина фәнни клиник үзәгендә булышырга әзерләр. Лимфология үзәге мөдире Айгиз Фәйсханов аяк кулларны ничек итеп хәрәкәткә китерүләрен күрсәтә. Бу фотосурәтләрдә дә чагыла. Первые дни лечения, они когда... Bir авыру моның белән 5 ел чамасы интеккән. Ул варикоз ширеннән җәфа чиккән. Лимфедема авырулы пациентлар орта бара. Казанга дәвалануга бөтен илдән киләләр. Алар нигездә урта яшьтәге хатын-кызлар. Ир-атлар сирәгрәк авырый. Авыру балалар да чырый. Аларны да аякка бастыралар. Табиблар хирургик операция ясап дәвалыйлар. Дәвалауның башка алымнары да бар. Мифов вокруг этого заболевания очень много, в том числе, что это заболевание не лечится. Бу авыруны дәвалап булмый дигән имеш-мимешләр таралган. Тик бу фикер дөрес түгел. Авырулар яхшы нәтиҗәләрне күргәч, моңа үзләре дә ышана башлый. Яшәргә өметләре уяна. Бу үзәктә авыруларда яшәүгә ышаныч тудырып, зур эш эшлиләр. Уңай мисаллар күп. Кешеләр дәваланып, гаилә кора, эшкә урнаша. Табибларга иксез-чиксез рәхмәтләрен әйтәләр. Казан үзәгендә авыруларны генетик дәрәҗәдә өйрәнәләр. Пациентлар һәм аларның туганнарының ДНК-сын тикшерәләр. Уңай нәтиҗәләр бар. Лимфатик кан тамырларын үстерү өчен җавап бирүче участокларның бозылуларын ачыклау мөһим. Врач әйтте инде, что мондый авыру белән киләләр аларга, аларны лечить итәләр, алар булышалар дип. Бу шишне бетереп була инде. Дренаж ясап, безгә врач шулай дип менә әйтте инде. Әлфия киләчәккә ышаныч белән яши. Ул үзәктә дәваланырга әзер. Туган авылы урамнары буйлап ире белән тотынышып, нык атларга хыяллана. Айзилә Батырханова, Алмаз Хакимов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры яңа сезонга әзерлеген башлап җибәрде. Театр хезмәткәрләре, актерлар труппасы җәйге ялдан соң илһамланып яңа премьераларга әзерләнә. Театр Мәскәү, Грозный, Баку шәһәрләренә фестивальләрдә катнашу өчен чакырылды. Театрның баш режиссеры Ринат Аюпов әйтүенчә, бу ел юбилейларга да бай ел икән. Яңа сезон Бәхетле көнем спектакле белән 28 сентябрьдә ачылыр дип көтелә.
Театр тугры тамашачысын яңа сезонга көтеп кала. Менә без бүген ниһаять ял итеп килгәннән соң бөтен коллектив команда белән Кореев театрының бөтен труппасы белән җыелабыз һәм инде яңа иҗади сезонны башлап җибәрергә җыенабыз. Алда бик күп ниятләр, планнар, максатлар. Без Кореев театры бу өметне, ягъни яңа авторлар, яңа режиссерлар, яңа артистлар белән таныштыруны быел әлбәттә тамашачыларга тәкъдим итәчәкбез. Премьералар бик күп. Күбесенчә без тамашачыларыбызга тәкъдим итәбез үзебезнең татар әдәбиятыннан. Хәзерге заман татар драматургларының, современный драматургларның әсәрләрен тәкъдим итәбез. Буа районының Адав Тулумбай авылында иске алмагач бакчасын этнография музейына әйләндерәләр. Бирдә сакланып калган китаплар һәм экспонатлар аша авыл тарихы белән танышырга мөмкин. Бакча урынында 1921 елга кадәр зират булган, колхозлашу елларында анда алмагачлар утырталар. Тик еллар узу белән бакча ташланды хәлгә килә. Хәзер аны кабат торгызалар, бакчаны кыйма белән тотып алалар. Иске зират янында капка куела. Шулай тротуарда ясау планлаштырыла. Шулай итеп Тулумбайлылар иске бакча урынында этнографик музей булдырырга карар кылдылар. Бирдә теләгән һәркем авылның иске тормышы белән таныша ала. Салам түбәле йорт салып, анда борынгы көнкүреш әйберләре куярга җыеналар. Шулай ук Бохарада укып кайтып халыкны дини мәгърифәтле итүгә зур өлеш керткән авылдашлары Әхмәр хәзрәтнең каберлеген яңарталар. 29 августта Адав Тулумбай авылында күп санлы кунаклар катнашында Әхмәр хәзрәт укулары үткәрү планлаштырыла. Соңгы елларда республикада татар телендә эшләүче радио хезмәткәрләре арасында пляж волейболы турнирын оештыру матур гадәткә әйләнде. Аның быелгысын Саба районы хакимияте булышлыгы белән Саба дулкыннары телерадио компаниясе оештырды. Сүз осталары спортта да осталармы? Төрле радио хезмәткәрләрен нәрсәләр берләштерә? Хәбәрчебез Фәнис Мөхәммәтов репортажы. Татарстан радиосының яңалыклар хезмәте журналисты Ания Гыйбадуллинаның өлгермәгән эше юк. Республика тормышындагы иң оператив, иң мөһим яңалыкларны эфирга бирә. 7 көн дигән атналык мәгълүмати тапшыруын әзерли. Яшүсмерләр, балалар һәм нәниләр өчен әзерләнгән Сәрдәшханә, Көмеш коңгырау, Гөлбакча тапшыруларында алып бара. 2 бала әнисе буш вакытларында спорт белән шөгыльләнергә, волейбол уйнарга да вакыт таба. Барысы да көчле, яхшы командалар белән килгәннәр. Аллага шөкер, безнең барыбызда бер максат берләштереп тора. Без барыбызда татар телендә сөйлибез, татар телен үстерү, саклау өстендә көндәлек даими эшләп киләбез. Шуңа күрә безгә уртак максат белән берләшкән кешеләр белән бергә шушы эссе кымда, якты кояш астында уйнау бик тә күңелле булды. Үзебез алган 3нче урынны без бик лаеклы дип уйлыйбыз, чөнки барлык бөтен тырышлыгыбызны куеп, көрәштек, уйнадык, күтәренке рух. Барыбызда күтәрен кәйф белән кайтабыз. Саба районына бик зур рәхмәт. Радио хезмәткәре Газизҗан Вахитов та инде 60 яше белән барса да, егетләр чанак спорттан аерылмый. Алга таба да безгә очрашулар насыйп булсын. Безгә дә җиңүләр насыйп булыр, Алла бирсә. Бик күңелле уза спорт бәйрәме. Тагын бер кат барыбызга да җиңүләр насыйп булсын. Уенчылар күп булайындылар, җиңүче бер генә булырга тиеш. Кем көчле команда, шул җиңәргә тиеш. Биектау хәбәрләре һәм Саба дулкыннары телерадио компанияләре хезмәткәрләре волейбол пляжы белән җәй буена ныклап шөгыльләнгәннәр, осталыкларын чарлаганнар. Кешеләргә бәхет елмая. Алар беренче, икенче урынны яулады. Турнирда татар телендә эшләүче 9 коллектив катнашты. Ярышта берәү дә оттырмады, дуслык җиңде. Ул барлык радио журналистларын берләштерде дип саныйлар көндәшләр. Переходной кубок ваш.
Вы должны этот кубок сохранить. Мында көндәшлек юк, мында дуслык җиңә. Әлбәттә, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының татар радиосы, ягъни безнең коллектив, 2 тапкыр җиңүче булды. Ләкин һәр вакытта да, спортта да, эштә дә, хезмәттә дә җиңеп булмый. Кай вакытларда оттыргыда туры килә. Әмма ләкин безнең коллектив бердә борчылмый. Чөнки җиңүчеләр безнең күршеләребез. Биектау районы, Биектау районы Казанга терәлеп тора. Шушы көннәрдә алар кайтып, горурланып, үзләренең тапшыруларында без җиңдек дип әйтерләр. Һәм киләсе елга без аларга кунак булып барыбыз. Елдан-ел үсештә бу турнир дип әйтәсем килә. 1 ел инде безнең теге каникул булып алды бит, үткәрә алмадык былтыр пандемия сәбәпле. Ләкин барыбер шушы традицияне онытмыйча яңартып, әле аны киңрәк масштаблы итеп безнең Саба дулкыннары бүген менә күргәнегезчә инде үткәрде. Монда безнең достайна очрашу гына түгел, монда без бөтен Сабаның матур җирләре буйлап экскурсиядә дә йөрдек. Күргәнегезчә инде без теге саф һавасын сулап, зур булгач кына күргән агачларның без ничек орлыктан барлыкка килеп, күпме халыкның аңа хезмәте кирип, нинди юллар аша безгә бу яшеллекнең, бу матурлыкның килеп җиткәнен аңладык без. Спорттан бигрәк бу бер очрашу урыны, дуслашу урыны. Чөнки менә радио хезмәткәрләре алар төрле матбугат чараларында, төрле радиодаларда эшлиләр. Алар бит инде бер яктан караганда үзара көндәшләр, ниндидер көндәшлек хисе дә бардыр. Ә менә шушындый чаралар алар җыелып дуслашырга, фикер алышырга ярдәм итә. Бу татар теле радиостанциялары арасында ниндидер дуслык җепләрен урнаштыру буенча эшләнә торган әйбер һәм бу безгә бик ошый. Бу бер инде ком куеп кайту дип әйтсәк тә була. Саба районы хакимияте дә журналистларга күчтәнәш әзерләгән иде. Районның истәлекле урыннарына экскурсия оештырдылар. Бойлар сабасында эшләп чыгарылган товарлар, сувенирларны тәкъдим иттеләр. Кыскасы, тел осталарына менә дигән ял бүләк иттеләр. Тамаша кунаклары да сөенде. Шундый ярыш, уен, көлке, җыр бию, буны оештыруда безнең Әлфия Галимҗановна бик зур көч куйды инде. Ул бит инде журналист кеше бөтен нәрсәне дә булдырга тиеш. Менә минем егетләр, кызларым да үзебезнең компаниядә эшләүче волейболны бик оста уйныйлар. Илдус Әхмәтгалиев, Айзат Шәрәфиев, Гөлназ Вахитова, менә алар инде безнең зур ышанычларыбыз булып торалар. Татар телендә сөйләүче радио журналистлар алар ифрат дәрәҗәдә дуслар. Без станциялар бер-беребезгә бер кайчан да комачаулык итмибез. Безнең үзебезнең тыңлаучыларыбыз, үзебезнең тапшыруларыбыз, үзебезнең коллектив. Рәхәтләнеп эшлибез, ялда итәбез. Журналистлар күркәм турнир оештырган өчен хуҗаларга рәхмәт әйтеп, инде бәйгене радио эфиры аша иҗади форматта дәвам итәргә чакырып торыштылар. Киләсе җәйдә ярышларны быелгы җиңүче Биектау хәбәрләре радиосы оештыра. Фарис Мөхәммәтов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубулашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин